Исәнмесез. Бүген бездә кунакта атаклы артист, халык артисты, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Рамил Төхвәтуллин. Рамил әфәнде, менә сез бит сөйләдегез иң беренче менә бу милләт турында, Башкортстан татарлары турында, тел турында, диалект турында иң беренче депутатлардан быел аяк терәп әйткән кешесез. Инде хәзер шушы мәгълүм комиссияга сез кертелдегез. Татар телен яклаучылар комиссиясына. Шунда бер сорау яңгыраган иде күптән түгел интернет һәм безнең сайтта да, минем бер мәкаләдә дә шундый фикер бар. Чумдиллары турында, в чем дело? Ни өчен милләттәшләр телдән, милләттән бизә? Инде менә карагыз, агайны, патша вакытында бер тиндә булмаган, мәктәпләр булмаган, бойлар биргәннәр. Совет заманында монда ике спутниковый телевидение, Фәннәр академиясе, тарих һәм яли институтлары, институт развития образования, газет-журналлар, Бөтен дөнья татар конгрессы, тагы бик күп башка милли оешмалар һәм бик актив эш һәм сез депутатлар бар. Барысы да бар булсын һәм хәтта дәүләт теле дигән статус бар. Ни өчен? Менә инде мин бу риторик сорау дип әйтик инде, мин рәнҗеп түгел, сугынып түгел, әрләп түгел. Сез фикерле кеше, сез халык арасында йөрисез, сезгә халыкта ышана. Әйдә уйлап карыйк әле хәзер. Бер гади генә сорауга җавап. Ни өчен алай ул бизү? Ни өчен ул маңкыртлык килә? Рамзил абай, менә бу чынлап та сезнең сораугыз бер яктан катлаулы да, икенче яктан аны ничек аңларга була? Һәр кеше бу сорауга үзенчә җавап бирә ала. Минем фикерем шулай. Мин мәсәлән, тарих буенча күзәтүем буенча, менә 100 ел элек татар кешесе бөтенләй башка иде. Тирәнгә китсәк, арткара китсәк, әлбәттә бөтенләй башка иде. Бүген көндә сылтарга була, менә бүгенге көндә глобализациягә сылтарга була мәсьәләне. Технология, интернетлар, телевизорлар һәм башка телләрдә килгән инде. Әмма менә шул безнең үзебезнең шул бит глобализация татар милләтенә укмашырга да мөмкин биргән. Мобильлек аша да, WhatsApp аша да, телевизордан да аралашып була. Менә җәдитчелек мәсьәләсе. Ул бит коткарачак безне бу технология. Ул мөмкинлекләр безне сибелгән халыкны. Әлбәттә сүздә ул мөмкинлекләр тудыра, ләкин ул барыбыты коммуникацион чараларының ягыннан шулдан гына безгә ярдәм итә. Әмма менә шул җәдитчелек, но минем бу фикерем, белмим, ул килешеп бетәме юкмы сезгә? Менә хәтта җәдитчелекнең беренче адымнар, ул беренче әлбәттә безнең вак буржуа әйтгәндә без милләттәшләрбез, ул безнең гомумән тел реформасын, тел ягыннан беренче адым яу. Шуннан соң сәясәт хәрәкәтенә кереп китте ул җәдитчелек. Шуннан без үзебездә сизмәсән йотылып килдек. Йотылабыз. Бер дистә ел үтә йотылабыз. Бер жактан безнең мәктәптә Рамил әфәнде, Кавказлар йотылмый. Кавказның икенче мәсьәлә. Әйтик, менә мин үзем дә мәсәлән Мөкибә менә Грозныйда булган. Алар күпчелек әлбәттә. Ул алай гына түгел, ул менә менталь дәрәҗәдә. Безнең бит инде барбы татар формалашкан шушы изү аркасында. Бәлки шәһәрләшкәндер. Ну, шәһәр әлбәттә үзенең йогынтысын ясаган, сүздә юк. Ул урбанизация инде телисең, теләмисең, авылларны хәтта бетерү дип әйтәсе килә. Авылларны аңлы рәвештә бетерү сымак булып тоелды. Чөнки авылда безнең инде тел бишеге иде. Татар теленең бишеге шул. Бәлки бик гыйлемгә омтылып, бик грамотный булып киттек. Бөтенебез урысча беләбез, инглизчә беләбез, телевизор карыйбыз. Ул бер-берсенә камашалау. Югары белем алабыз. Безнең бит булды менә татар мәгълүм телдә. Юк, мәгълүмат ягыннан чынлап та ул ансыз адам баласы яши алмый. Татар бигрәк тә омтылучан. Ул менә сез мәдрәсәләр турында әйтеп киттегез менә. Мин үземә шундый сорау бирдем, әйтәм, каян ул вакытта бит инде махсус әдәбиятчыларны, әдәбият тәнкыйтьчеләрне яки әдипләрне әзерләүче бер махсус уку йорты булмаган. Бөтенесе мәдрәсә бетергән, тамамлаган. Ләкин алар бүгенге көндә безне ризыкландыралар, безнең классикларыбыз. Кемне алсаң да, алар бит мәдрәсә генә бетергән. Мәдрәсә тамамлаган, димәк, шул кадәр белем биргән аларга ул. Алар дипломат та булган бер жактан. Икенче жактан әдип та булган. Алар кем генә булмаган. Чөнки менә бүгенге көндә Галимҗан Ибраһимовның менә 15 томлык мин аны менә укып ятам. Ул бит инде гаҗәп, аның ничектер менә шул тел үслепләре, әйтим инде бөтен менә шартлылык, бөтен символика бүгенге көндә безнең язучылар яза аламы? Юк, хәтта уку йортларын тәмамласалар. Бәлки Рамил әфәнде, бәлки теге Исхакый әйткән инқираз дигән әйбернең бит ярты сорау үтте. Бәлки шуның өчен күренәдер. Он инқираз ул инде ул Исхакый әйткән инқираз ул бүген генә башламаган. Әлбәттә шулай инде. Әлбәттә ул башланган инде менә шул җәдитчелекнең менә ничектер күз алаудан теге иркен булып менә шул мәйданга чыгу белән без инде бөтенләй
Оныттык үзебезне. Менә шул безнең әйтик безнең гарәп алифбасыннан латин алифбасына күчү. Татар халкы бит татар җәмәгатьчелеге аңа күп каршы килгән, ләкин шунда ук татарлар латинчылар булган. Һәм Муса Җәлил һәм башканың замандашлары гарәпчәне дә белгән, латинчаны да өйрәнгән, кириллчаны да өйрәнгән һәм хәзерге заман кешесенә менә мин каршы чыгып әйтәм инде. 3 алифбаны да белсә әйбәт бит ул хәзер. Юк. Хәзер бигрәк тә кирәк. Тагын да әйбәтрәк. Латинны белмәгән кеше дурак бит хәзер. Надан бит ул. Инде бөтенләй төшеп кала тормыш агымыннан. Сүз дә юк. Юк, мин ул турыда әйтмим әле. Гомумән ул бит инде мәсәлән әйтик Баку белән Тифлис арасындагы әйдәманнар шундый тәкъдим ясаганнар икән, латин графикасына күчү татар инде каршылык күрсәткән бит, үзегез беләсез. Икенчесе, шум дилна икәнсең, нишләргә ул менә сезнең комиссия, тел комиссиясе, безнеке дип әйтгәндә җыелдыгыз, бер-ике тапкыр утырдыгыз да, уйлый башладыгыз, менә сезнең шәхси караш. Беренчедән комиссия турында әйткәндә, гомумән минем күзаллавым буенча, бу комиссияның әгъзалары бөтен татар халкы. Рәсми рәвештән дә бер әйтгәндә 13 кеше булса, 35 кеше булса, булай шартлы рәвештә әйткәндә, бөтен татар халкы шул комиссияның әгъзасы булырга тиеш. Һәм мондый комиссияны, мондый җәмгыятьнең, мондый команданың җыелганы юк иде, бер татар халкы өчен генә. Тел өчен генә бу шәп нәрсә иде. Һәм бу кешеләр вәкаләтле кешеләр һәм үзләре җавап бирәләр. Үзләре шишкаларда эшләгәннәр. Генераль хәзер сүз әйттегез сез. Җавап бирү дигән сүз тора. Алынгансың икән син, эшкә тотынгансың икән син җавап та бирергә тиешсең. Чөнки менә сезнең мәкаләдә дә ул бик шунда ассызыкланып бара ул. Нинди нәрсә соң ул? Күпме дәүләт акчасы сарыф ителә? Сарыф ителә бәлки куштырнак өчен. Сметалар да бар. Шактый программаларга акча бирелә. Ни өчен шундый нәтиҗә дигән сорау туа бит. Димәк, кемдер җавап бирергә тиеш бит инде. Мәсәлән, безнең тел институтының, тел сәнгать институтының аның үзенең проблемалары китап чыгаралар, сатырга мөмкинлеге юк. Аны укучыга барып җитми китаплары, бер проблема, башка институтларның башка төрле проблемалары. Димәк, бар иң беренче ратта кеше үз эшен. Комиссия рәисе Марат Әхмәтов, дәүләт советының рәисе урынбасары. Крутой татар. Шулай исә Рамил Әнекәш. Нишләргә икән дип сораса, гади генә әйтеп. Нинди киңәш бирегез? Бу юлы татар милләте түгел, Марат Әхмәтовка нинди киңәш бирегез? Менә киңәш минем шуннан тора да инде киңәш бирү идеялары тудыру. Мәсәлән, менә һәм мин шундый идея белән чыктым, бүгенге көндә без аны тормышка гамәлгә куярга тырышабыз. Мин чыктым шундый идея белән. Республика күләмендә балалар өчен, мәктәп балалары өчен конкурс фестиваль игълан итәргә. 3 номинациядән. Татар мультфильмлары, анимацион, ягъни компьютер уеннары татар телендә һәм кыска метражлы татар фильмнары, кыска гына. Ләкин бу мәктәп балалары өчен генә кагыла. Мәктәп балалары өчен ни өчен әйтәм? Чөнки алар балаларга нәрсә кирәк икәнен күбрәк беләләр беренчедән. Икенчедән без авылларда, районнарда булган талантларны ачырга мөмкинлек тудырабыз. Өченчедән алар бәлки шул кызыксынудан анасын аларның кәсепләрен дә табарлар. Тамаша белән җәлеп итәргә тырышасыз. Сез артист булгач, һәм кино төшүче булгач, әлбәттә шулай. Һәм дә менә шушы сыйфатлы чара булсын өчен әлбәттә инде аларны популярлаштырырга кирәк. Шул ук Шаян ТВ-га контент дип әйтәбез, иштәлекне арттырырга кирәк. Күбрәк татар телендә мөхитне тудырыр өчен ул. Менә бу минем беренче тәкъдим булды. Әлбәттә, без аны тырышачакбыз, менә уже башлап җибәргә игълан итеп. Бу беренче адым, бу тәкъдим, бу идея. Булай гына сүз сөйләп кенә, мәсәлән, шулай итегез, булай итегез генә түгел. Реаль адымнар кирәк. Менә бу әңгәмәне без дәвам итәрбез. Хәзергә шуның белән без нокта куеп торыйк. Нуктада өтер куйык. Ахырда бергәләп мөрәҗәгать итик әле безнең караучыларга, милләттәшләргә. Милләттәшләр дурак булмагыз. Барыгыз театрга, күрегез фильмны, Рамил Тухватуллин һәм башкаларны, һәм мин әйтәм инде, укыгыз гәҗит, карагыз телевизор, укыгыз китап. Тыңлагыз балалар, тыңлап торганда, алар да телевизордан тамашалар тыңласыннар, җырлар тыңласыннар дип. Дөресме? Менә бу дөрес, әлбәттә дөрес. Менә син сорасаң, бәлки тыңларлар, мине тыңламаска мөмкин. Бер гаҗәеп мәгънәгә ия булган сүз әйткән булган ул. Ул әйткән, безнең милли кафирләр күбәеп китте дип. Бик каты сүз бу. Бик каты сүз. Әмма мощный сүз бу. Менә шулай булмасын иде. Туганнар, милли кафир була күрмәгез. Рамил Тухватуллин, Татарстанның халык артисты, Дәүләт Советы депутаты, татар теле буенча махсус комиссияның әгъзасы, безнең дөнья студиясында кунакта шушы сүзләрне әйттек. Һәм киләчәктә дә бу бәхәсне сезнең каршыгызда дәвам иттерәчәкбез.
Вәгъдә.